Хәерле кич. ЗАГС идарәсе мәгълүматлары буенча 2022 елның 9 айында Татарстанда 10,785 аерылышу очрагы теркәлгән. Һәр 1000 кешегә уртача 2,8 очрак туры килә дигән сүз. Борчылырга җирлек бар. Тагын шунысы аяныч, аерылышуларның иң күп очраклары 30дан алып 39 яшьтәге гражданнарга туры килә. Гаилә кыйммәтләрен пропагандалау чаралары даими уздырылып килүенә карамастан, ни өчен аерылышулар саны арта? Ни өчен яшьләр аерылыша? Әлеге һәм башка сорауларга студиябыз кунаклары белән җавап эзләрбез. Хәерле кич, хөрмәтле кунаклар. Тапшыру дәвамында сез үз фикерегезне төймәләргә басып та җиткерә аласыз. Зәңгәр килешү, кызыл килешмәү билгесе. Хәзерге заманда аерылышу инде ул гадәти хәл кебек, туганнардан да, әти-әнидән дә, җәмгыятьтән дә курку хисе юк, яшьләр аерылыша. Искәндәр әфәнде, менә бу шундый классик гаилә кыйммәтләренең югала баруымы? Бу, беләсезме, бер Илдар Юзеевның шундый мәхәббәт китабында, поэмасында шундый юллар бар. Холодильник тормыш һәм көн күреш тиз суытыр алар арасында. Менә бу тормышның авырлыгыннан килә. Ни өчен авырлык? Ул җиңелрәк булган сайын авырая бара. Беләсезме ни өчен? Бүген без бик күп әйберләр ала алабыз, әйеме? Кредитка фатир алабыз, машина ала алабыз, тегесен ала алабыз, монысын ала алабыз. Һәм һәр вакытта да бу безгә шундый темпта эшләү мәҗбүр итә безне шундый темпта эшләргә, бөтенесе өчен түләргә кирәк, бит шабырга кирәк. Һәм кешеләрнең үзара мөнәсәбәтләренә мөмкинлекләре калмый. Һәм менә шушы мөнәсәбәтләр һәм һәр вакыт нәрсәдер җитми. Әйеме? Холодильник тормыш һәм көн күреш. Менә шушы холодильникта нәрсәдер җитми анда, өйдә анда җиһаз җитми, Кытбетдиннар алганнар, Сәйфетдиннар алганнар, ә без ник алмадык, әйеме? Менә шушы әйбер тиз генә менә шушы безнең араны суыта. Аннан соң икенче әйбер хатын-кыз. Бу иң зур проблема хатын-кызлар. Феминизм, хатын-кызларның феминизмы. Алар без ирләр белән тигез диләр, шынлыкта алар тигез булырга теләмиләр, шынлыкта ул без тигез дигән әйбер, тигез булу ул барыбер ирхәтле акча да эшләмәскә мөмкин, тегесе дә, әмма ул да эшкә йөри һәм бөтенсендән әйтә, аның гаилә учагына кеше дә калмый, аның балаларга да кеше дә калмый, иренә дә кеше дә калмый. Нәтиҗәдә бу әкрен генә аерылуга, гаилә таркалуга китерә торган әйбер. Өченче шарты да бар, ирләр ир булудан туктады. Ирләр бүген тар ыштанны, теге сыланып торган тар балакларын нитеп, розовый ыштаннарын киеп, яшел күлмәкләрен киеп, шәчләрен буяп, кулакларына алкалар асып, әйеме? Җаваплылыктан качып. Әйе, җаваплылыктан, ирлектән, ир булудан җаваплылыктан качып, әйеме? Менә без Альберт белән безнең шикелле кырсак үстереп, нитеп җирсәләр, әйеме, бер нәрсәгә дә игътибар итмичә. Әйе, алай итеп юк, спортзалда карыйсың, фигура ясыйлар, ирләр бүген, әйеме? Алар бүген шәш буяталар, ирләр килеп керәсең, парикмахерскига, кайсыдыр ират, анда яшел зәңгәр сары төсләргә чәчелгән. Менә шушы әйберләр бөтенесе хатын-кыз булудан туктау, ират булудан туктау. Искәндәр абый, менә сезнең сүзләр белән килешми мөмкин түгел. Алкама бәрелделәр, ашыкмасын карышын. Искәндәр әфәнде, бер яктан сез дөрес әйтәсез. Сезнең белән без бик теләсәк тә кия алмыйбыз ул тар балаклы штаннарны. Аллага шөкер дип әйтәсе килә. Алайда сәбәпләр арасында бик саллылары бар һәм аларның нәтиҗәләрен менә хәзер экранда күрә алабыз. Башка елларында статистикасына күз салсак, мәсәлән, 2015 елда 30,571 гаилә корылган, 13,450-се аерылышкан. 21 елда 24,653 гаилә корыла, 14,887-се таркала. Игътибар итегез, монда бит әле аерылышулар саны гына арту түгел, гаилә корулар саны кимү дә күзәтелә. Менә зәңгәр баганалар бу инде безнең гаилә коручы кешеләр, инде менә карасы аерылышучылар. Уртача алабыз икән 25,000 тирәсе гаилә корыла, менә шушы еллар аралыгында уртача, һәм аларның 15,000-гә якыны таркалып бара дигән сүз. Иң хәтәре Татарстан Идел буе федераль округында 2
урында тора дип беләм. Аерылышулар буенча. Беренче урында аерылышучылар буенча. Гәрчә июль аенда шулай иде. Башкортстанда беренче урында Башкортстан тора иде. Менә июль аенда бездә 1223 аерылышу булган, әйеме? Узган елдан 14%-ка кимрәк дип үзебезне без юатабыз әлбәттә монда бу очракта. Әмма шулай ук менә Башкортстанда ул күбрәк беренчедә ул 1400-дә 1 аерылышу булган. Иң азы Марыйда 204 кенә аерылышу булган. Анда гаилә коручылар саны да ул кадәр күп түгел. Сәбәпләрен ачыклыйк әле. Менә сезнеңчә нинди сәбәпләр бүген аерылышуга китерә? Гүзәл ханым. Мин Искәндәр әфәнде белән риза, чынлап та хатын-кыз булудан, ират булудан туктагандыр. Аннан соң менә гаилә корырга омтылучылар да бит аз. Монда инде кызлар мөнәсәбәтләргә гаилә кырмыйча гына да керәләр хәзер. Менә яшәп карарга алар ризалык бирәләр ирләр белән, шулай бит. Шуңа күрә гаилә кору официаль рәвештә гаилә коручылар саны да кими. Инде сәбәпләренә килгәндә, аның менә безгә, миңа психолог буларак мөрәҗәгать иткән очракта күбрәк инде ир белән хатын бер-берсен аңлаудан, бер-берсен ишетүдән туктый. Әлбәттә, без монда инде сәбәпләрне алмыйбыз. Эчкечелек, наркомания кебек анда гаиләдә өченче кеше барлыкка килү кебек әйберләрне исәпкә алмаганда, моның күбесе менә ир белән хатын бер-берсенең ихтыяҗларын ишетмиләр, белмиләр һәм канәгатьләндермиләр менә шушы мәнфәгатьләрне. Менә ул өйләнешәләр, гаилә корырга дигәндә ни өчен аны бераз уйлап булмый икән инде. Әгәр дә син пар таптың икән үзеңгә, сиңа ул кешенең фикерен исәпкә алырга кирәк дигән әйбер, ул бит инде табигый туарга тиешле уй. Гаилә тормышына әзер булмыйлар дигән сүз түгелме бу? Без бәлкем яшьләр белән эшләп бетермәйбездер. Ирең булгач бит инде иреңнең сүзеннән чыкмаска кирәк дигән сүз бер караганда. Беренчедән, мен уйлыйм, яучы балаларга инде гаиләдә тәрбия булырга тиеш. Нәрсә өчен гаилә кырыла? Кыз кешендә һәм егет кешендә менә гаиләне нәрсә өчен кырырга кирәклеген әтияне аңлатырга тиеш. Икенчедән, һәр вакытта массак күләм чаралары моны һәр вакыт аңлатырга тиеш. Шул психолог белән эшләргә кирәк. Менә гаилә нәрсә өчен кырыла икәнлеген теп-тегәл аңлатып бирергә кирәк. Безнең үзебезнең яшьләребезгә. Менә шул җитеркрәми инде дәүләт бу эшне эшләргә тиеш дип уйлыйм. Менә Искәндәр абый бик дөрес әйтте. Шунда Әнһәм абыйның шигыре искә төшә. Бу кешегә һәр чак нидер җитми, кара икмәге булса, агы җитми, шуышып йөргән чакта аяк җитми, аягы булса, аты җитми, аты булса, машинасы, очар өчен ракетасы, планетасы җитми. Мен аны хатын-кызга һәр чак нидер җитми дип үзгәртер идем. Шуннан да Алина хатын-кызларга җитмиме? Шул аркада безнең гаиләләр таркалышалармы? Һаман хатын-кызга нидер җитмиме? Юк, беләсезме, мин моның турында уйладым, әлбәттә, укыдым, психологларны тыңладым дигәндәй, минем уйладым, менә нинди фикер миндә. Очраша ике кеше, әйме, хатын-кыз һәм ир-ат. Мәсәлән, бер саның патриархаль гаиләдә үскән икән, икенчедә матриархат икән, әйме, булар очраша да бергә яши башлыйлар. Миңа калса бу гомумән минем фикерем буенча хәзер уйлавымча дөрес түгел, чөнки яши башлыйлар да матриархатка ияләнгән кыз, мин бит инде монда хуҗа, мин бөтенесендә сорауларны решать итәм ди. Табигый әйбер. Әти әйтмешли, бер өйдә ике исерек булмый. Кемдә булса юл куярга тиеш, нинди гаиләдән булса. Очрашу теге дөрес булмаска мөмкин. Патриархатта үскән кеше гаиләдәге тәрбия башка булырга мөмкин. Миңа калса кирәк, элек дөрес булган ул әти-әниләр сайларга булышу дип әйтәсем килә. Ә матриархатта үскән кеше ир-ат белән хатын-кыз шулай икесе бергә корса дигән, менә шундый фикер тудырдым. Тәрбия бер төрле булырга тиеш. Тәрбия бер төрле булырга тиеш. Җайлырак була, әлбәттә. Минемчә, монда геннар да бар. Шул ук матриархат булган гаиләдә кыз үсте дийме? Но әмма да аның шул кызның әтисе ягына ашап куюлар геннар буенча. Ул берничек тәнисенә карап матриархат була алмый. Мин барыбер дә теге оясында ни күрсә, очканда шул була дигәнгә күбрәк тартылам мәсьәлә. Үз фикере булмаган кызлардадыр инде ул. Үз фикере булмаган кызларда. Барыбер бит инде хәзер яшьләр күбесе интернетта. Шулар интернетта нәрсәдер укый, шуңа нәрсәдер өйрәнә. Әни тәрбиясе генә түгел, һәм үз тәрбияләрдә булырга. Гамил абыйдан сорыйк әле. Гамил абый, очраганы бармы андый гаилә, андый парларның? Әйтик, менә карап торышка туйда булар бер дә бер-берсенә туры килми бит дип әйтерлек.
Алар бер-бер яшәячәк бит инде, бер-бер кемдер яраклаша бит инде ул. Аны бик тирән белгечле психолог әйтә ала һәм матриархат, патриархат бик шундый шартлы рәвештә генә бүленеш. Кайбер гаиләләрдә хатын-кыз альфа, ир бета позицияда. Иң мөһиме җеннәре килешсен. Кай вакытны күренеп тора, жыгырып тора кызлары, киленнәре. Уларга күнеп яши нормаль. Гаилә фонды җитәкчесе Миләүшә апа әйткән сүзе бар. Менә туйда минде карап торам парга, мин әйтә алам. Алар 1 ай яшиләрме, 2 ел яшиләрме, аны алдан әйтеп була ди. Ә сез аны күрмисезме мәсәлән? Чөнки гамәлләр эшләргә бар. Кайбер кеше күнә, кайбер кешегә менә ничек дип әйтим инде, айгыр кебек шундый актив кызлар ушый. Чөнки ирләр арасында да шартлы рәвештә стёп форматында, ирония форматында юашрак кешеләр булырга мөмкин. Шуңа күрә менә матриарх гаиләгә бәйле түгел, бу холыкка, җеннәренә бәйле. Аның өчен психолог бар. Ул әйтә, менә синең бу кыз нитеп тора, тартып барачак, ут шикелле, ә син дустым инде аңа ярып һава биреп тор. Яки туры килмәсәләр, аларга корректировка ясый. Менә бик кечкенә генә бер функция бар. Элек туганнар, авылдашлар тирәтеп торадыр җимермәскә. Ә хәзер психолог хезмәте бар. Килә әйтә, ярыйсыз, ярамыйсыз, ярамаса төзәтергә була. Син кызым шулай бул, яратсаң, син улым шулай бул дип өйрәтә. Психологка бөтен кешедә бармый. Иратлар мәсәлән бармый. Бармаганга күрә Хатыннар интеграция Беләсезме ни өчен? Теге бер бала әйтте ди бит. Безнең өйдә әти хуҗа, әмма әтинең хуҗасы әни дип әйтте ди. Кызым, реклама вакыты килеп җиткән. Искәндәр абый рекламадан соң сөйләшербез, ярыймы? Хәерле кич, Тоян ноктасы студиясында туры эфирда аерылышы турында талашуыбызны дип әйтәм. Сөйләшүебезне дәвам итәбез җәмәгать, шуннан да бик кайнар тема. Зөбәйдә ханым, ярар статистиканы аңладык, сәбәпләрен барыбер шамалыйбыз инде, гаилә күргән кешеләр һәммәбездә. Алайда канун ягыннан килгәндә, дәүләт ни дәрәҗәдә шикли ала, ни дәрәҗәдә бераз гына суындыра ала, суыта ала кызып киткән яшь парларны дип әйтик инде. Аерылышу авырмы, җиңелме бүгенге көндә? Бүгенге көндә дә электә инде ул аерышулар бик җиңел мәсьәлә түгел иде. Мин Гүзәлнең психологның сүзенә кушылып шуны әйтәсем килә. Элек советлар вакытында аерылуның сәбәбе шул 3 ай бер иде инде. Наркоман, алкоголик, хронический ире була, яки өченче кеше килә. Анысы андый вакытта да бик сирәк киләләр иде. Ирем йөри дип тә, хатыным йөри дип тә килүчеләрнең саны бик сирәк була иде. Хәзер инде чынлап та бик зур спектр инде. Инде монда Искәндәр белән һаман да килешеп бетмибез без. Менә бүген мин аның белән килешәм. Чөнки монда көнкүреш мәсьәләсе дә, монда авыр икътисади. Минем белән килешүегез белән килешәм. Икътисади яктан караган вакытта да бөтенесе. Менә иң килеп җитмәгән, иң җитешмәгән әйбер шул безнең җәмгыятьтә иртәге көнгә ышаныш юк. Вазгыятебез шундый. Кая барасың? Менә шундый хәлгә килеп төштек без. Вазгыять шундый, иртәнге көндә ышаныш юк. Ләкин безгә хәзер менә аңлатырга кирәк яшьләрне шул мәсьәләгә, шул әйбергә аңлатырга кирәк аларга. Ничек кенә булса да, нинди авырлык кына булса да, гаилә булган вакытта бөтен авырлыкларны бергә җиңү ансат. Менә мин яшерен батырын түгел, үз гаиләсе булмаган кеше буларак шуны әйтмәкче булам. Улыгая башлаган саен аның гаиләнең кыйммәтен ялгыз калган кешедә бик яхшы аңлый. Балалар булмаган кешедә бик яхшы аңлый аны. Балалар белән гаилә белән яшәүне, ялгыз яшәү белән берничә чагыштырып булмый. Менә безнең яшьләр гаиләдән үк, мәктәптә үк, җәмгыятьтә, дин әһелләре дә моны бик әйбәтләп аңлатырга тиеш дип уйлыйм. Зөбәйдә ханым, менә шуңа игътибар итегезләр. Олыгайган саен кыйммәтен аңлыйбыз дибез. Ләкин менә ул аерылышучылар арасында иң күп очраклар 30-39 яшьлек кешеләр арасында. Менә монысы нәрсә белән бәйле? Ул теге урта яшь кризисы дип әйтәләр бит инде. 40 яшькә җиткәч, мин дөрес яшәмәгән икән дигән. Менә үзегез бик яхшылап әйттегез. Үзегез бик яхшылап әйттегез. Никахка кергән вакытта, загызга кергән вакытта, өйләнешкән вакытта бик әзерлексез күрешүләр күп дип. Нәрсә икәнен белмичә. Нәрсә икәнен белмичә күрешүләр күп. Аннан соң аерылышулар турында. Аннан гына да түгел ул. Беләсезме, җәмәгать, бүгенге менә вазгыять, бүген шундый вазгыять, әйеме, бөтен кеше телефонына кереп шумды, әйеме, анда матур тормыш күрсәтәләр, әйеме, ниндидер ниләр күрсәтәләр, анда йолдызлар алмашыналар, ирләрен алмаштырып уйныйлар атна саен дигәндә, әйеме, бер нинди ни юк. И гади генә анда Махибадар белән Шәйхетдин нәкъ шул ук тормышны күрәләр. Һәм аларның да шундый буласы килә. Безгә ялган кыйммәтчелекләр, ниндидер ялган кыйммәтләр бәйлиләр дә килеп чыга. Иң кызыгы шунда, безгә әйтәләр, моныңа иң күп хатын-кыз бирелә. Менә әйтәләр бит әле, ирләр күбрәк сулга йөри дип, әйеме? Әле мин шушы көннәрдә генә статистиканы карадым һәм күрдем.
сулга 80% хатын-кыз йөри, 20% ирләр генә сулга йөри икән. Юк, ират төзегәннән түгел. Хәзер моны аңлатам ни өчен. Монда тагын ират белән хатын-кыз психологиясыннан тора. Әгәр дә хатын-кызның ире йөри икән, ул аны бөтен авылга сөйләп, зарланып йөри һәм аны бөтен кеше жәллиләр. Әгәр дә иратның хатыны йөри икән, ират бер кайчан да сөйләми бер кемгә дә, ул үзенең мөгезле булуыннан уялып, үз эшенә кирип бикләнә. Шуннан килеп чыккан ни генә, хатын-кызның бүген хатын-кыз булуыннан туктавын, тугры булмавы монда иң зур рольләрнең берсен уйный. Ул башта ирен бекмәкче була, шундыйга әйләндермәкче була, үзенең идеалына әйләндермәкче була. Но ясап булмый. Анда Биектау районының Ташлыкавал авылыннан чыккан Гыйшык Хаҗары малаеннан, менә миннән, ясап булмый андыйны. Зөбәйдә апа, Аерылышуларга турында сорау бирелде. Без инде һаман да шул истукка барабыз. Тегеләй таба барып яшәбез, ничек менә килеп чыкты дип әйтеп. Аерылышуларның күбесендә менә мин кеше буларак әйттем иде үз фикеремне. Менә инде аерылышу мәсьәләсенә килгәндә практикасы булган юрист буларак мин шуны әйтер идем. Күп вакытта аерылышырга дип килүче парларның юридик яктан белемнәре җитешми. Интернет укып кына, сайтлар укып кына юридик яктан белмиләр. Суд практикасын ничек барганын белмиләр. Аның никадәр кыен эш икәнен белмиләр. Күп малларның нервысы бетәсен белмиләр. Балаларына ни буласын белмиләр. Шуңа күрә мин киңәш итәрмен бүген көндә. Беренче конфликт килеп чыгу белән икегез җитәкләшегез дә адвокат янына барыгыз. Бер адвокат янына да барырга. Ул сезгә сөйләп бирер. Сез әгәр дә аяшкан вакытта сезнең минусларыгыз нәрсәдә булачак? Ике якка да сөйләп бирергә мөмкин улларны. Нәрсә югалтасыз дигән әйбер. Нәрсә югалтасыз? Бердән балаларның психологиясе, балаларга травма, икенчедән милек ягыннан килгән вакытта сезнең өстегездә ипотека квартирасы тора, аны сез бер кайчан да аерышканнан соң бер-берегездән аерышып китә алмыйсыз. Өченче ягында кредитлар тора, алынган машиналар тора, һәм менә бу авырмы хәзер аерылу дисез, менә шуннан авырлык килеп чыга инде. Ул 1 ел бара, 2 ел бара бу низак, менә шул рәвештә семья таркала, ике якта отышта булмый, үз башыннан кичергән кеше буларак Аерылышу бер кайчан да. Әйдәле синең белән аерылышырга барыйк әле, адвокатка барабыз башта. Аннан соң утырып сөйләшәбез, булмый бит инде алай. Аерылышырга вакыт авыр була бөтен кешенең дәген. Анда бернинди син утырып, әйдә сөйләшәйк әле, адвокатка барып дип бер кеше дә шай. Ул соңгы нуктада Русча әйтмешли накал страстей була. Анда син бер-береңне менә монсай бәрү үтәсең килә. Әйе, ул вакытта берничә бар. Ирин белән барма, үзең генә бар. Мин нәрсә шундый дәрәҗәгә җиткән кеше бер якка бара, адвокатка. Шулай дип йөргән менә шундый дәрәҗәгә җиткән парны коткарып буламы аерылышудан? Әлбәттә, мин үзем шәхси кеше буларак та, менә үземнең шәхси тәҗрибәмнән чыгып та, әлбәттә, җимергәнче саклап калу ягында мин үзем. Әгәр дә инде чынлап та гаиләдә менә авыр шундый ситуация юк икән, анда наркомания, алкоголизм, ниндидер көч куллану, золым, алар юк икән, әгәр дә кеше бер-берсен ишетми генә икән, аңламый гына икән, бу чиракта гаиләне саклап калып була. Минем үземнең практикада да бар хәзер, ирләр дә килә хәзер психологка. Алар әгәр дә нәрсәне дә булса саклап калып була икән, аларга инде менә мин психолог буларак арадашчы булам, мин тәрҗемәче кебек. Менә беләсеңме, ул менә шуны әйтергә тели, ул синнән шуны көтә. Чөнки алар бер-берсен ишетми башлыйлар. Алар менә ике чит илдән килгән чит ил кешесе кебек сөйләшәләр, икесе ике телдә. Аннан соң менә ул ихтыяҗга килгәндә, һәр кешенең ират бер нәрсә көтә хатын-кыздан, хатын-кыз ираттан икенче нәрсә көтә. Алар менә монда туры килмиләр. Мәсәлән, иратка хатын-кызның өйдә ашарга пешереп, ниндидер аннан сокланып, аны күтәреп тору кирәк икән, хатын-кызга икерисенчә, менә аның белән сөйләшергә кирәк. Аңгандыр шундый яхшы романтик атмосфера кирәк хатын-кызга. Аерылышырга теләгән парлар белән бүген көндә психолог эшлиме Зөбәйдә апа? Менә килгәннәр икән. Эшләүчеләр бар, алар психологлар күп вакытта балаларның законлы рәвештә, менә бу кирәк. Законлы рәвештә эшләүчеләр аерылышырга килүче парлар белән түгел, балаларның кем белән калуы турындагы низакны, бәхәсне алып барган вакытта гына күбесенчә тартыла. Сез гаилә турында түгел, балалар турында. Бары шул вакытта гына, балаларга кагылган вакытта. Менә Алина, сез ничегрәк мөнәсәбәтләр хәзер ирегез белән, менә бала хакына гына сөйләшәсезме ничегрәк? Без беләсезме, мин менә шундый фикердә, нинди генә теге бер-береңне бәреп үтерәсең килсә дә, мин шундый фикердә, мен иптәш кызларыма да әйтәм, аерылганнарына, аерылмаганнарына, җыенучыларына да
бик каты бәреп үтерәсең килсә дә бер-береңне балага бер кайчан да әйтергә ярамый, синең әтиең шундый, синең әниең шундый. Менә бу иң теге шундый кагыйдә. Бу кагыйдәне бөтен әти, әни белергә тиеш. Чөнки бала үз әнисе турында да начар сүз ишетәсе килми, әтисе турында да начар сүз ишетәсе килми. Димәк, сез уртак фикергә килдегез һәм ирегезгә баланы күреп. Мин булмады безнең андай бер теге менә бик каты ачулы булганда дагы бер үзеннән сөйләшә алмаган дәрәҗәдә дәгән мин баланы күрсәтәдерим, ул баланы алып китәдер и мулчыгына китереп бирде. Менә шушылай без теге ул барыбер еллар узган сайын, ул барыбер җайлана. Башта бер сүзсез булса, аннары инде исәнме башланырга мөмкин, аннары хәлләр ничек, аннары балага нәрсә кирәк, менә шундый әкрен генә еллар. Булар аңлашылды, ләкин менә сез танылган кеше, әлбәттә. Ләкин мин сезнең аерылышу тарихын алай теге бик күз алдында дип белмим. Узган ел гына аерылышты бер пар, принципиаль рәвештә исемнәрен әйтмичә, Йолдызлы гаилә дип әйтик инде әйме. Аларның ул аерылышлар инде 1 ел буе инде иренмәгән кеше калмагандыр. Шәйниләр. Бу очракта менә ул аерылышу процессы һәм берсенең рәхәтләнеп яши башлавы, икенчесенең рәхәтләнеп җырлый башлавы, кыйссаларын карый без пропагандага да өлеш кертмибез микән бу очракта? Журналистлар да әйтә, Гамил абыйдан сорыймчы сезнең карашын. Аерылышу мисаллары шуның кадәр күтәреп чыгарга кирәк микән соң? Бәлки кирәктер дә, чөнки аерылышу зур трагедия түгел, ул гүргә керү түгел бит. Яңа мөмкинлекләр ачу дигән сүз, аеруча ирек сөяр кешеләргә. Мин сездән башка җавап көткән идем. Шуңа күрә авыр эшләрнең берсе. Аннан соң яңадан башларга була, икенче мәртәбә өйләнергә була, өченче мәртәбә. Шуңа күрә. Өйләнергә була. Әмма беренчесе барбер кала, чөнки анда калган балалар бар. Анда калган бала бар, әйеме? Менә минем улы кызыма яшь чакта өйләнгән, мин 20 яшьтә өйләнгән идем, әйеме? Минем 28 яшь. Минем аны уйламаган көнем юк. Әйеме? Ул кайчаннан бирле, менә без аерылыштык, 7 ел яшәп аерылышкан идек. Менә шул 6 яшьлек кыз калган иде. Минем аны уйламаган көнем юк. Ул изен калдыра. Әйеме? Гәрчә минем монда хәзер инде мин 25 ел яшим. Гаилә, икенче гаилә белән инде 25 елга якын. Менә Камил абый, сез әйттегез, икенче тапкыр өйләнергә була, өченче тапкыр. Минем бер туганым бар, ул 3 тапкыр өйләнгән кеше. Һәм ул шуны әйтә, мин әгәр дә белгән булсам, теге икенче һәм өченче хатын-кызлар, бүтән хатын-кызларның бер үк икәнен, мин беренчесеннән аерылмаган булган булыр идем. Бәлки үзгәрә алмый торгандыр шул 3 хатын-кыз арасында. Сез күрәсезме, студиядә берегез дә ярату турында сөйләмисез. Яратып өйләнешергә тиешләр дип әйтәсез. 3 елдан бетә ул. 3 елдан бетә. Эшендә кеше үзен бер-берсенә кирәк икәнен аңлап белгергә тиеш, бер-берсен хөрмәт итеп калырга һәм бер-берсеннән башка тормышын күз алдына да китерми торган булып калырга тиеш. Менә ул мәхәббәт шул 3 елайымы бирелгән менә шуның өчен. Аннан соң әйе, беткән очракта да куркыныч түгел. Чөнки сез бер-берегезгә кирәк, бер-берегездән башка инде яши алмыйсыз. Ашуым килмәгән, мин хатыннан башка наски да эзләп таба алмыйм хәзер. Кешенең 40 яшьтә дә бәхет изләргә хукукы бар. Менә ноябрь аенда 2 туй ясаячакмын, берсе 4нче мәртәбә әйләнә, берсе 3нче мәртәбә кияүгә чыга. Яшь аермалары 20 яшь. Аларны гаепләп булмый бит. Нишлеге? Дөрестән дә бу үҗәтлек дип әйтәбез бу. Сез бер анекдот искә килеп төшкән. Кыскача. Канадага китә Украина крестьянины, Канадага бара да, шуннан малае була, менә малай үсеп җиткәннән соң бу хыяллана. Малай өйләнсә ярар иде дип инде, менә өйләнсә Украина кызына өйләнсә ярар иде дип, матур кызга өйләнсә ярар иде. Аннан бераз яшәгәннән соң әйтә, малаем хатын кызга өйләнсә ярар иде дип. Менә шундый хәлләр генә булып чыга. Күрмәсен демократия принциплары дип әйтеп, тормыш бара, дөнья бара. Зур рәхмәт сезгә. Дөрестән дә бу темага тагын 1 сәгать ярым сөйләшә алыр идек, ләкин туры эфир һәм вакыт шикле. Җөпләп шуны гына әйтәсе килә. Кадерле дуслар, нинди генә вазгыять булса да, адәм баласына иң беренче чиратта тел биргән, сөйләшергә өйрәнегез. Җыр сүзләре искә төшә, аерылмагыз булса да сәбәпләре. Таяныр нокта һәр вакыт бар, шуны онытмагыз.